Бер нинди дә кыю каһарманлык күрсәтмәдем мин үз гомеремдә. Бөтен хисем, бөтен намус эшем, бөтен көчем минем шигыремдә. Бу шигырьләр үзләреннән үзе җырлап тора. Күңел хисләрен кузгата. Бәлки шуңадыр да аны күпләр композитор дип белә. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое, шагыйрь, матур җырлар авторы, журналист һәм тәрҗемәче Мөнир Мызунов. Мөнир Мызунов 1918 елның 1 апрелендә Пенза өлкәсенең Лопатин районы Иске Карлыган авылында туа. Авылда 7 еллык мәктәпне тамамлый. 1935-38 елларда Әстерхан педагогия техникумында белем ала. Ижау шәһәрендәге мәктәпләрнең берсендә татар теле һәм әдәбияты укыта. 1939 елда армия сафларына алына. Бөек Ватан сугышында катнаша. 1946 елда Казанга килә. Татарстан радио комитетында редактор булып эшли. Бер үк вакытта Казан дәүләт педагогия институтының читтән торып уку бүлегендә белем ала. Беренче шигырьләре сугышка кадәрге елларда Әстерхан һәм Ижау шәһәрләрендә чыга торган газеталарда басыла. 1948 елда беренче китабы дөнья күрә. 1949-53 елларда яңадан хәрби хезмәттә. Польшада чыга торган хәрби газета редакциясендә өлкән әдәби хәбәрче булып хезмәт итә. Армиядан кайткач Татарстан радио комитетында редактор һәм җитәкче урынбасары, Татарстан китап нәшриятында өлкән редактор, Республика газета журналлар нәшриятында тәрҗемәче, Татарстан кооператор газетасында җаваплы редактор булып эшли. 1971 елдан иҗат эше белән генә шөгыльләнә. Балалар өчен дә иҗат итә, тәрҗемә өлкәсендә дә хезмәт куя. Матур җырлар, 2 дистәгә якын китап авторы. 1987 елның 31 мартында вафат була. Мин җырлыймын язның матурлыгын, йөрәгемнең кайнар ярсуын. Мин җырлыймын солдат тапкырлыгын, батырлыгын хезмәт халкына. Мөнир Мызунов шигырьләренең тематикасы киң. Туган ил, халыклар дуслыгы, сугыш һәм тынычлык, хезмәт яме, яшьлек, мәхәббәт турындалар. Шагыйрь җир кешеләрен, игенчеләрне данлый. Хезмәтнең яшәү чыганагы икәнлеген ассызыклый. Көндәгедәй тагын менә бүген, эш иртәсен бизәп таң ата. Чулпан йылдыз таңны уятканда, хезмәт дәрте илне уята. Нур сибелә офык сызыгыннан, күтәрелә күкнең пәрдәсе. Караңгыны куып кояш чыга, гүя бик зур алтын тәңкәсе. Менә иркен кырлар, яшел урман, аксыл тыман, шыклы үзәндә. Менә тракторчы кырыш атта буразналар сыза ширәмдә. Тирән керә сабан трәннәре, яшел ширәм өсте карала. Җылы, дымлы кара туфрак бары күтәрелә җирдән һавага. Табигатьнең бик хәрәкәте түгел диләр кеше иркендә. Күпме гүзәл эшләр башкарыла, шушы тыныч, якты бер көндә. Мөнир Мызунов 2 дистәгә якын китап авторы. Шуларның күбесе балаларга багышланган. Ул нәниләр күңелен аңлап, аларның уй-фикер йөртүен, сөйләмен, тел аерымлыкларын яхшы белеп иҗат итә. Автор үгет насихат укымый, әйтергә теләгән фикерен коры рәвештә генә сөйләп чыкмый. Төрле күренешләр, вакыйгалар аша образлы итеп җиткерә. Менә бу китап энесенә ул апа дигән. Әтиемнең китабы. Менә монда мин укыганда үземне күрәм. Менә без бакчада ничек уйныйбыз, менә шуңа карап, шуларны өйрәнеп, бөтен нечкәлекләрен шуны язган инде ул. Менә миңа багышлаган да әле ул. Сөекле кызкаем, гомерлек дускаем, бу сиңа бүләгем, акыллы булып үс, бәхетле тормыш ит, шул сиңа теләгем. Менә шундый матур сүзләр язып, мин бу китапны бик кадерләп саклыйм.
Мөнир Музуновның нәниләр өчен язылган шигырьләре уенга корылган. Аларның бөтен матурлыгы әнә шунда. Уеннар аша бала дөньяны танып белә, гүзәллекне күрергә өйрәнә. Шагыйрь табигать белән дус булырга, җан ияләрен рәнҗетмәскә өнди, мәрхәмәтле, шәфкатьле булырга куша. Бәбкәсин бик матур, тытып карыйсым килә, сары йомшак еңеңне сулап тарыйсым килә. Минем өстем бик чиста, пөхтәлекне яратам, җилдә тузгы сайыным, дулкыннардан таратам. Аякларын юкмыни, бармакларын шәп-шәрә, тәпиләрен кып-кызыл, тырнакларын кап-кара. Ботинкаларым матур, миңа бирер идеңме? Тәпиләрем туңганда киеп йөрер идем мин. Ботинкаларым яңа, алсам сиңа бирәмен. Аякларым ишесә киез итек киярмен. Карлар эреп су акса, нәрсә киеп чыгарсың? Бәпкәләнсә аягын, белмим ничек чыдарсың. Мөнир Музунов баланың михербанлы, әдәпле, әхлаклы булып үсүендә ата-анадан тыш укытучы, тәрбиячеләрнең дә роле зур дип саный. Белем шишмәсе, мәктәп юлының яшь буынны зур дөньяга чыгарасына ышана. Шагыйрь укытучы образын якты маяк белән чагыштыра. Укучы хәреф танырга, укырга, язарга өйрәткән укытучысын еллар узса да онытмый. Бала чагым хәтирәсе итеп, саклыйм әлифбалы дәфтәремне. Шуны ачсам, күз алдыма китерәм укытучы белән мәктәбемне. Айрылганга бик күп еллар узды. Адашмыйча таулы юллар иттем. Укытучым, синең образыңны юлларымда якты маяк иттем. Ераклардан килгән хатларында җанны җылытырлык сүзләрем бар. Гомерлеккә минем йөрәгемдә тирән сеңеп калган эзләрем бар. Була сине бик сагынган көннәр, яннарыңа коштай очар идем. Насыйп булып тагын күрешкәндә, шал чәченнән үбеп кочар идем. Кипсә кибәр зур диңгезләр, сүнсә сүнәр йолдызлар, ләкин ул батырлар даны мәңгегә сүнмәс дуслар. Мөнир Музунов 1939 елда армия сафларына алына. Бөек Ватан сугышы елларында Ирак көнчыгышта хезмәт итә. 1945 елда Тревога фронт газетасының алгы сызыктагы корреспонденты буларак япон гаскәрләренә каршы сугышларда катнаша. Сугыш кыры инде иркен кыйбула түгел. Анда тимер кысыбыннан таш уала. Сугыш кыры мәрхәмәтле дөнья түгел. Анда күпме кан коела, баш югала. Сугыш кыры тоташ уттай тамук төсле. Анда шартлап шуен янақ, құрыш ери. Сугыш күге қара зәңгәр табут төсле. Тончық тұрғыш түтін кейри, құрым кейри. Сугыш түні күңілләргә бигрәк хатер. Қараңғыда қара йылан мыжлап тұра. Бір мәл, бір мезгілге көзің йомсаң әгәр, синең юлга явыз дошман капкын кора. Сугыш кыры тигез ачык алан түгел. Камыш сайын, куак сайын шаукымы бар. Хәләреннән саклан, кысыл, сығыл, бүгіл. Адым сайын аның төпсез упкыны бар. Солдат шагыйрьгә поход юлларында сазга бата-бата барырга, күпере юк сулар кичергә, җил суыкта юка шинельдән юш окопларда ятырга туры килә. Ләкин мондый авырлыкларга да карамастан совет солдаты алга бара. Аның җиңүгә ышанычы шундый көчле, дошманга нәфрәте шиксез. Батыр сугышчыны берни дә туктата алмый. Туган иле өчен ул үләргә дә әзер. Солдат ничек яши дип сорыйсыз. Аны уйлап, бик сагынган вакытларда. Мамык юрган сырап иркәләнми төнлә,
Әкіндізін походларда, окопларда. Солдат нишік түзә дип сұрайсыз, юқа бір шинель киеп жил суықта. Бұйықса да, һәм туңса да солдат жырлый. Солдатларны жыр йөрөтә, жыр жылыта. Нинди шишмәләрдән килә икән солдат жырларының сихри бу хикмәте. Бу жырларда мәңге тугры йөрәкләрнең илгә, нишкә билгә кайнар мәхәббәте. Дошманнарны юк итәргә ант иткән батыр солдат җиңеп кайтасына ышана. Туган ягында аны якыннары нишкә биле көтә. Җиңү шатлыгын якынайту өчен ул үзен аямыйча көрәшә. Яр астында шылтырап инеш ага. Аккан сайын тавышы кешәя, ташлар аша үзенә юллар таба, борылмалар ясый ишәя. Бер тыңлыйсың, киләп җырлый төсле, бер тыңлыйсың, тынып кала ул. Киртәергә шраф туктап тормый, әллә кайдан таба яңа юл. Менә басма, кызлар кирләр шайкый, менә читтә козлар кыена. Шул инешнең салкын суын ичеп, зифа таулар үскән буена. 5 ел элек шул басмадан чыгып, киткән идем җиңү яуларга. Шул басманы күз алдымда тотып, хатлар яздым туган якларга. Мин ант иттем, барлык дошманнарны изеп, сытып, җиргә таптарга. Илгә кайтып, кабат шул басмага, насыйп булсын өчен басарга. Хәзер кайтып киләм туган җиргә, шул басмага басып узамын. Шунда кактым, шунда калсын дидем. Сугыш елларының тузаны. Тылдагылар сугыш кырында көрәшүче әтиләренә, абыйларына хатлар язганнар. Җавап хатын ике якта тилмереп көткән. Кош теледәй булса да хат алу зур сөенеч булган. Өчпочмаклы солдат хатлары төрле хәбәрләр җиткергән. Ул чорда шатлык белән кайгы һәрчак янәшә йөргән. Мөнир Мазунов мондый хатлар белән бәйле вакыйга хәлләрне күңелләрне тетрәндерерлек итеп сүрәтли. 4 почмаклы бәйләнгән кулъяулыкта саклый әнкәй 3 почмаклы хатлар. Ул хатларны һаман укый әнкәй. Ятлый әнкәй. Әле күпме ятлар. Ул хатларны көндә укый әнкәй. Кайчан бер ялгызы, кайчан бергә. Чөнки әле без бик нәни чакта әткәй язган ул хатларны безгә. 3 почмаклы хатлар язган әткәй. Окопларда безне гел сагынып, исән кайтып күрешербез дигән. Сез көтегез мине, гел сау булып. Һәммәгезне бик сагындым дигән. Очып кайтып сезне күрер идем. Сагынулы кайнар хисләремнән таудай боз булса да эрер иде. Шагыйрь яу кырында ятып калганнарның батырлыгын онытмаска чакыра. Аларның даны ятим калган балалары, аналары, сөйгән ярлары күңелендә генә түгел, киләчәк буын хәтерендә дә сакланырга тиеш ди. Пар канатларын югалткан хатын-кызлар гомерләре буе ирләрен юксынып яшәсәләр, сугыш чоры балалары әле дә әтиләре рухы белән яшиләр. Алар өчен әни кеше тормышта иң зур терәк, яклаучы да, саклаучы да. Саф хисем, якты язым син, ватаным, күркем минем. Дөньяда тиңсез бер ил син, канатым, иркем минем. Бөек Ватан сугышының утын суын кичкән, чит илдә хәрби хезмәттә булган шагыйрь өчен туган ягы аеруча кадерле. Чит ят илләрнең табигаты, чишмәләре, гөл чәчәкләре аңа туган ягын искә төшерә. Шагыйрь күңеле туган якка ашкына. Чит илләрдә йөрү туйдырды, кайтасы иде туган якларга. Песиләргә сәлам язар булам. Сагынуларым көчле чакларда дип ул үзенең сагыну хисләрен белдерә. Yurtından ayırıp
Мөнир Музуновны юкка гына туган як җырчысы демиләр. Туып үскән җирен ул шигъри биеклеккә күтәрә. Шагыйрьгә туган ягында хәтта чишмә тавышы да җыр шикелле тоела. Җәйге йомшак җилләр җанына рәхәтлек, тәненә саулык бирә. Ай нурлары сүнеп өлгермәгән, таң нурлары төшә уфыкта. Яңгыры иркен кырлар симфониясе. Җир уянган кышкы тынлыктан. Иксез-шиксез тигез басуларда үсә будай, үсә арышлар, сайрый кошлар, шаулы яшел урман, бар да якын таныш тавышлар. Җанга рәхәт, тәнгә саулык килә, җәйге йомшак җилләр искәндә. Җыр шикелле тоела чишмә тавышы, сусап килеп сулар эчкәндә. Әллә кайда берәү тальян уйный, моңа еракларга тарала. Тыңлаганда шушы кар моңнарын, йөрәктә зур хисләр ярала. Узган еллар йөзне үзгәртсә дә, ни гадәттер, үзем үзгәрмим. Телдә йөргән иске сүзләр белән яңа җырлар язам сезгә мин. Әдәбият белгечләре Мөнир Музуновның иҗатында бер үзенчәлеккә игътибар итәләр. Шигырьләре ачык яңгырашлы, тигез ритмлы, эчке музыкага бай һәм төгәл рифмлы. Менә шуңа күрә дә аларның күпчелеге күренекле композиторларыбыз тарафыннан көйгә салынган. Яратам язларның шау-шулы ярсуын, иртәнге таңнарның балкуын алсуын. Яратам суларны, ярлардан ташуын, күз киткән кышларның яңадан кайтуын, яңадан кайтуын. Үлемсезлек көтмәдем мин, үлгәндә үләм белеп, бу җиһанда фәкать бер уй һәм мәхәббәт мәңгелек. Мәхәббәт белән рухланган шагыйрь гашыйк булу, сөю кебек олы хисләр турында сакланган шигырьләр иҗат итә. Сөйгәнен ул йолдызым дип атый. Шагыйрьнең мәхәббәте юлларын яктырта, күңелен, хисләрен, уйларын балкыта. Шигъри җанлы егет баянчы кызга гашыйк була. Аның Минҗамалы хатын-кызлар арасында баян буенча музыкаль белем алган беренче профессиональ музыкант. Заманында Татар филармониясендә хезмәт куя, атаклы җырчылар белән чыгышлар ясый. Минҗамал апа белән Мөнир абый 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Алар да сәнгатькә гашыйклар. Уллары Илдар математик, кызлары Мөнирә танылган музыкант, пианист, концертмейстер, педагог. Без Казанның нәкъ уртасында яшәдек.
Менә цирк бар бит хәзер. Цирк урынында безнең үзебезнең агач иде, тирәсендә бакча иде. И шул өйгә менә мин хәтерлим әле, Мансур Музафаров, Александр Гульчерев, Загыйд Хабибуллин, тагын бик күп композиторлар килә иделәр. Әтим белә җырлар яза иделәр алар бергә. Музыка буенча китергә миңа Александр Гульчерев ярдәм итте. Ярдәм генә түгел, этәргеч булды. Мин кичкенә вакытта музыкага сәләтне тикшереп әйткән әтиемә, әниемә, бу кызны бирегез музыка мәктәбенә. Бу кызның абсолют слух дигән. Көне-төне өйдә заниматься итә идем мин музыкада. Әтием бер сүз әйтмәде. Аңа шигырь язарга бик уңайлы булмагандыр минем ныгыр-ныгыр иткән музыкага. Барбер ул бик ярата иде минем уйнаганны. Мин бер нәрсә өйрәнгәч, әтием тыңлап карар дип, аның янына бара идем. Ул миңа инде матур сүзләр әйтеп, горурланып тыңлый иде. Безнең ул йортта 8 бүлмә иде, кичкенә-кичкенә. Әтиемнең үзенең бүлмәсе бар иде, өстәле бар иде. Шунда утырып шигырьләр яза иде. Ул инде төнне яза иде. Көне буе уйлап йөри иде, төнне ул аны утырып яза иде. Анарысын язып бетергәч, иң беренче булып ул әниемә әлбәттә укыткан инде, аны укыган. Тыңлап кара әле карчык ничек дип. Аннары бик әйбәт кенә, яхшы гына килеп чыккан булса, бөтенебезне уятып, тагын бер кат укый иде. Йомшак күңелле, тәртипле, кызык-кызык уеннар уйнатадыр безгә кичкенә чакта. Таганнар ясап куя иде. Безне бик нык карады. Ә менә ул чит илдә яшәгәндә 3 ел Польшада яшәде ул хәрби вакытында, хәрби кеше буларак. Шуннан инде ул безгә хатлар язып, әниемә пункты белә 1, 2, 3 менә беренче нәрсә эшләргә, икенче нәрсә эшләргә, өченче гел безне кайгыртып хатлар язды. Бүләкләр җибәрә иде, тәмле ризыклар, конфетлар, шоколадлар. 2 генә куплетлы әтиемә дигән шигырь юлларым бар. Синең төсең, холкың миндә, үстердең мине сөеп, үз исмең бирдең миңа, йолдызым булыр диеп. Бүген үзең йолдыз булып янасың, нурлар сибеп, юлларымда, эшләремдә рухландырып, моң биреп. Менә әтиемнең исеме Мөнир, ул гарәпчәдән йолдыз дип тәрҗемә ителә. Шуңа мин монда инде йолдыз үз йолдызым булыр дип, миңа да Мөнирә дип кушканнар бит инде. Димәк, 2 йолдыз без. Табигатьнең кошлар дөньясында тау бөркете дигән бер кош бар. Һәр милләтнең сүзләр китабында шагыйрь дигән гади бер сүз бар. Бөркет кеше, аның талмый торган, сынмый торган көчле канаты. Шагыйрь кеше, аның тынмый торган, ялкынлы һәм хисле авазы. Бөркетме ул канатлары булып биек кыяларга менмәсә. Шагыйрьме ул, шигырьләре аның йөрәкләргә үтеп кермәсә. Йолдыз сүнсә, якты эзе калмый. Чын кешенең кала зур эше. Ул татар әдәбиятында, бигрәк тә җыр сәнгатендә якты эз калдырган шәхес. Аның матур җырларын, йөрәккә үтеп керерлек шигырьләрен халкы күңелендә саклар. Киләчәк буыннарга да тапшыра.